Bizim televizyon topşuların devam ete efirde Bülekke Jir sahifesi qatlау хатын һәм җир тыңлары якыннарының изге теләкләрен кабул итәргә экраннар янына Катмыш авылында яшәүче Шәйхиева Розалия Мирзаян кызын дәшәбез. Розалия апаны балалары һәм тормыш иптәше котлый. Алтын су төсләр белән балкыган көз фасылы безнең гаилә өчен бик якын. Ник дигәндә кызның матур көнендә 1 октябрьдә җир йөзендәге иң кадерле кешебез әниебезнең туган көне. Катмыш авылында яшәүче әниебез Шәйхиева Розалия Мирзаян кызына 65 яшь тулды. Әниебез Урал якларында туып үскән. Мөслим аның әти-әнисенең, безнең әби-бабабызның туган ягы. Нәсел җепләре тарткандыр күрәсең. Әниебезгә Мөслимгә кайтып төпләнү насыйп булган. Биредә ул булачак тормыш иптәшен, әтиебезне очратып, гаилә тормышын башлаган. Әти-әниебез 40 елдан артык тигез матур гомер итәләр. Без 3 баланы үстереп, олы тормышка озаттылар. Икесе дә лаеклы ялда, безгә терәк булып ярдәм итеп яшиләр. Әниебез лаеклы ялда яшәү рәвешен үзгәртми, гел хәрәкәттә, нинди дә булса эш белән мәшгуль. Бакчада яшелчә, җиләк җимешен үстерә, кайнатма компотлар ясап безне сыйлый. Безнең балаларыбызны, оныкларын тәрбияләргә булыша, аларны көйли. Безнең тормышыбызны җиңеләйтергә тырыша. Әниебез, кадерлебез, һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Син безнең терәгебез, ярдәмчебез, сердәшебез, киңәшчебез, авыр чакта юатучы да, уңышларыбызга ихластан сөенүче дә син, әни. Рәхмәт сиңа, әни. Юбилеең белән котлап сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, тормыш иминлеге телибез. Әтиебез белән тигезлектә без балаларының игелеген генә күреп, безгә терәк булып яшәргә язсын сиңа. Тугар көннәрең кояшлы, гомер юлың сикәлтәләрсез булсын. Хәерле озын гомер телибез сиңа, кадерлебез. Кулларыңнан синең гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. Иянкәем, һәр чак бәхетле бул, нур сирпесын синең күзеңнән. Әйдә, гомер үтсә үтсен, ә йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көнгә сәламәтлек белән куанычлар гына өстәлсен. Розалия апа, изге теләкләрен сезгә балаларыгыз Расил, Розилә, Рөстәм, кияү киленнәрегез Руслан, Язилә, Гүзәл, оныкларыгыз Раил, Карина, Динара, Мәдинә, Данис җиткерде. Бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын дибез. Сау сәламәт булып, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, балаларыгызның игелеген генә күреп, яшәү насыйп булсын сезгә. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, озак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит синең зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, сине бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит синең зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, сине бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәче әни үскән чакта, төрле чакларыбыз булганыдыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит синең зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында,
Yakınların balaların bilen Көп ömürler dağın yaşar biz Rahmetim zor sina uzak yaşa Bizge bitsin zor yuvanış Arap dalsak tırmış yollarını da Seni barali bizge dayanış Rahmetim zor sina uzak yaşa Bizge bitsin zor yuvanış Arap dalsak tırmış yollarını da Seni barali bizge dayanış Arap dalsak tırmış yollarını da Seni barali bizge dayanış Seni barali bizge dayanış Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәр кемгә изге теләкләребезне юллыйбыз. Сәламәтлек һәм күңел тынычлыгы телибез. Районыбызның барлык өлкәннәрен өлкәннәр 10 көнлеге белән тәбрик итәбез. Гомер көзләрегез матур, имин үтсен. Якыннарыгызның күңел җылысын тоеп яшәү насыйп булсын.